кірдік. Муса Жәлелнің туған якларында Оренбур өлкәләре, Мустафа ауылларында біз көп булабыз. Музейларында әмілі шындай матур мәктеп ешеп ятканын біз білмәдік. Менә шын күңелдән әйтәм, һәм шушы мәктәптә шухратлы, кунакчыл, ярдәмчел, матур, эшчән безнең Муса Жәлелебезне саклап ятучы кешеләр эшли. Шын күңелемнән рәхмәт сезгә. Biz de sizin böyle ışıraşırız. И я хочу сказать, ой, чәкчәк алып килгәннәр, рәхмәт сезгә. Безнең димәк, татар халкының шундый традициясе бар. Кая барсак та менә шундый матур кызлар белән бергә пешергән чәкчәк. Рәхим итеп алыгыз, әйе. Хәзер инде бик залык калысызды. Гөлгә күрше праздник электронный Елизаветны. Егетләр алдында